الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Аллаһ Тәгалә барыбызга да хәерле гыйлемнәр бирсен, файдалы гыйлемнәр алып, аннан соң изге гамәлләр кылып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Барыбызга да. Бүген җәмәгать сезнең белән чиратта әкрен генә барабыз. Э, Кадер сүрәсенә җиттек сезнең белән. Кадер сүрәсен инде белмәгән кеше юктыр, шулай бит? Барыбыз да беләбез. Кадер сүрәсе дигәч, безнең инде иң беренче э, күз алдыбызга килә торган әйбер ул Кадер кичәсе, шулаймы? Кадер кичәсе. Без бит инде ул кичәне бик яратабыз, сагынып көтеп торабыз. Ул бит инде Рамазан аенда безнең, инде күп тә калмады менә. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән шатлык, сөенечләр белән Рамазан айларын каршы алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Үзегез беләсез, җәмәгать, сахабәләр сораганнар баштан безне Рамазан аена ирештер дип. Әй Аллаһ Раббым, әй Раббыбыз, безне Рамазан аена ирештер дип сораганнар. Рамазан аенда ураза тоткач, аннары соң сораганнар, әй Раббым, кабул итсәң иде дип. Шулай бит. Чөнки ни өчен шулай сораганнар? Баштан ирештер дип. Чөнки Рамазан аенда кылган гамәлең белән бер нәрсәне дә чагыштырып булмый. Икенчедән, аннан соң сораганнар, кабул ит дип. Ни өчен? Чөнки кабул булмаса, котылу юк. Шулай бит. Ә кабул ит, ителә кемнәрдән генә Аллаһ Тәгалә әйтә, «Иннәмә ятакаббалуллаһу минәл муттакин». Дөреслектә Аллаһ Тәгалә кабул итә фәкать тәкъвалардан гына ди. Димәк, тәкъвалык булдырырга кирәк үзебездә. Тәкъвалык ул төрлечә була. Иң яхшы запас, иң яхшы адәм баласы үзе белән алып китә торган запас ул тәкъвалык. Тәкъвалык ничек дип тәрҗемә ителә инде? Саклану. Юк, тәкъвалык ул саклану, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан саклану. Урысча әйткән вакытта богобоязненность дип әйтәләр бит инде, Аллаһдан курку. Димәк, Аллаһдан курку аркасында гөнаһлардан туктасаң, димәк, бу тәкъвалык була. Аңлашыламы? Менә шуңа күрә сәхабәләр сораганнар, Әй Раббым, безне Рамазан аена ирештер, Рамазан аена э, ирештере, ирешкәннән соң, ай буе ураза тотканнан соң, аннары сораганнар, э, тагын ярты ел буе, тагын икенче э, Рамазан ае килеп җиткәнче, баштан ярты ел сораганнар, Рамазан аена ирештер дип, аннары тагын ярты ел сораганнар кабул итте. Менә җәмәгать шул урында әйтәсем килә, э, бер хадисне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында ике кеше бит килеп, ике кеше килеп мөселман булалар инде. Бер үк җирдән Пәйгамбәребез каршысында килеп мөселман булалар, шәһадәт әйтәләр инде. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух дип. Ике кеше болар. Берсе шушы кешенең берсе җиһадта сугыш кырында үлә. Сугыш кырында. Бу кем була? Шәһид, мученик, әйме, мученик. Икенчесе монардан соң бер ел яши. Һәм инде безнең халыкта әйтәләр инде, үз үлеме белән үлә дип инде. Бу ятып, түшәгендә ятып үлә инде бу кеше. Теге кешедән соң бер ел яши. Аны бер сәхабә күрә, шушы кешеләрне төшендә, җәннәттә күрә. Җәннәтнең эчендә түгел, ә җәннәтнең кырыенда ишек ди, ишек янында ди. Җәннәттән берсе чыкты ди һәм чакырды ди теге шаһитны түгел, шаһиттан соң бер ел яшәгән кешене. Керде җәннәткә ди. Шуннан соң чыкты да ди, шаһитны чакырды ди. Шаһитны чакырды ди. Аннан соң бераздан соң ди, чыкты да ди, минем янга килде дә, син кайт, синең әле вакытың җитмәгән дип әйтте ди. Һәм мин ул кеше уяна инде, шулай бит инде, уяна. Кеше бит инде йоклаган вакытта җаны чыга бит инде, шулай бит. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, мин сезне йоклаган вакытыгызда вафат итәм ди. Шуны ул бүтәннәргә сөйли, сахабәләргә бик гаҗәпләнәләр инде. Шаһит бит инде беренче керергә тиеш. Э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бу ишетелә. Пәйгамбәребез э, бу э, төшне юрый һәм юрарга да түгел инде бер караганда. Әзрәк аптырашта калганнар инде. Ник гаҗәпләнәсез ди. Ник гаҗәпләнәсез монарга ди. Теге беренче кергән кеше шаһиттан соң бер ел яшәмәдемени ди? Ул хәзер ел әйләнәсендә бит инде көн саен биш вакыт намаз укый шулай бит. Зикер тәсбих әйтә. Корбан да чала, садака да бирә. Ләкин иң мөһиме шушы ел эчендә нәрсә бар? Рамазан ае бар, ураза бар һәм анда кадер киче бар. Күрәсезме? Зур байлык. Менә шушының аркасында ди. Күрәсезме, җәмәгать? Озаграк яшәгән кеше, озаграк яшәгән кеше изге гамәлләрне күбрәк җыештыра, запас туплый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фатазавваду" запасларыгызны ди, запасайтесь, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бу хаҗ э, турында сөйләгән вакытта әйтә. Запасларыгызны алыгыз ди. Хаҗга барганда инде азык-төлекләрегезне, киемнәрегезне алыгыз. Фа инна хайра зади тәкъва. Иң яхшы запасыгыз ди, ләкин иң яхшы запас ул тәкъвалык ди. Беләсезме? Иң яхшы запас ул тәкъвалык. Менә бу инде э, без моны белергә тиешлебез. Аллаһ Тәгаләдән э, хәерле гомер сорарга тиешлебез. Димәк, озынрак әгәр кеше яшәсә, изге гамәлне дә күбрәк туплый дигән сүз. Шуның өчен генә сорыйбыз. Шуның өчен гомерне. Эх, әзрәк тагын яшәп каласы иде, пенсия алып рәхәтен күрәсе иде дип түгел инде. Ул ансы да кирәк инде. Менә кайбер кеше шулай пенсиягә чыгып, берсе әйткән, мин аптырадым инде ул көнне. Берәр ел булса да пенсия алып каласы иде дип, менә шушылай. Ул нинди сүздер инде ул? Берәр ел гына булса да пенсия алып каласы иде дип әйткән инде. Аның бу дөньядан инде китеп баргач бит инде синең үзең белән алып китә торган булырга тиешле запасың. Бөтенесе кала. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кадр сүрәсе, Инна анзалнаху фи ләйләтил кадр. Дөреслектә инна дигән сүз, дөреслектә без дигән сүз. Дөреслектә без аны төшердек Кадр төнендә, Кадр кичендә. Әнзәлнә дигән сүз төшердек дигән сүз. Не спаслали. Монда сорау, аны нәрсә дигән сүз аны, аны төшердек. Коръәнне төшердек ди. Менә шунда хәзер э, туктыйк та бераз әйт, э, уйлыйк. Иннә ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә монда? Ник мин төшердем дими, ә ник без төшердек ди. Дөрес әйтәсез. Әйе, үзен зурлап әйтә, үзен олылап әйтә. Кая инде Аллаһ Тәгаләгә, хәтта без дә әйтәбез шушылай кай вакытта. Ярар карарбыз, ярар тикшерербез, ярар ачыкларбыз, ярар эшләрбез дип әйтеп, хәтта без дә шушылай әйтәбез, әйме? Ладно, посмотрим. Посмотрю түгел, посмотрим. Подумаем. Шулай бит, күплек санда. Ул бер кеше үзе. Аллаһ Тәгаләгә монда, димәк, кемдер булышкан дигән сүз түгел. Аңлашылдымы? Аллаһ Тәгаләгә булышчы кирәкми. Булышчы кирәкми. Ул фәкать бер сәбәп кылган, сәбәп. Безгә аңлатыр өчен сәбәп. Әгәр дә ул Җәбраил галәйһиссәламны җибәрмичә дә пәйгамбәребезгә үзенең сүзләрен җиткерә ала, шулай бит? Ләкин монда ул кешеләргә аңлатыр өчен менә шушылай. Димәк, Бу Җабраил алейхиссәлам килә Аллаһ Тәгаләдән һәм аның сүзләрен тапшыра. Һәм бу нәрсәне аңлата? Без сәбәп кылырга тиешлебез. Сәбәп. Әйе, һәрбер әйбернең сәбәбе бар. Без аны төшердек ди. Төшердек. Менә җәмәгать Коръән. Менә Коръән без аны төшердек ди. Монда галимнәр әйтә, ул Коръәнне шунда ук одномоментно төшергәнме, әллә төшергән аны әз-әз генә әкертен-әкертен генәме? Ну, монда бит әйтелә, без төшердек ди Коръәнне. Аны әнзәлнәһу фи ләйләтил кадр. Кадр төнендә, кадр кичендә төшердек ди. Галимнәр ике төрле әйтә. Беренчесе ди, беренчесе Аллаһ Тәгалә Коръәнне тулаем төшергән, полностью. Ул җәмәгать карагыз, җиденче кат күкнең иң өстендә Аллаһ Тәгаләнең янында бар Ләүхул Мәхфуз. Ләүхул Мәхфуз. Хранимые скрижали дип атала инде ул. Ягъни тәкъдир тактасы. Книга судеб. Аңлашыламы? Менә шушында Ләүхул Мәхфуз, Ләүхул Мәхфуз ул саклана торган такта. Анда бөтен ни язылган? Тәкъдир, язмыш. Менә шушында язмыш арасында шушы Коръән бар. Шушы Коръәнне Аллаһ Тәгалә тулаем алган да, ул бит инде киләчәктә нәрсәләр булганлыгын барысын да белә. Төшергән тулаем беренче кат күккә. Һәм Җәбраил алейхиссәлам аны аннарысын кирәк саен вакыйгасына туры китереп, әз-әз генә төшереп торган. Аңлашылдымы? Дип әйтәләр тәфсир кылучылар. Икенче тәфсир. Икенчесе. Ул аны ди, төшердек дигән сүз ди, Коръәнне Аллаһ Тәгалә Кадер кичендә Рамазан аенда, Рамазан аеның соңгы 10 төнендә төшерә башладык дигәнне аңлата ди. Төшерә башладык. Аңлашылдымы? Әкрен генә, димәк, төшерә башладык, шушыннан башлана дигән сүз. Ә ничә ел Коръәнеңә барлыгы? 23 ел буе Коръән иңә. Хәзер җәмәгать без аны төшердек Коръәнне ди, фи ләйләтил кадр. Кадр кичендә без аны кадр киче дип әйтәбез, ночь предопределения бит инде, әйме? Ул дип предопределение дип әйтелә. Ләкин җәмәгать кадернең берничә мәгънәсе бар аның, кадер, кадер кичәсе. Сезнең фикерегез ничек? Кадер кичәсе нәрсә дигән сүз ул? Нәрсәдән алынган? Бездә андый сүз бар татар телендә, безнең халыкта. Кадер кичәсе ул кадерле дигән сүз әйе. Кадерле. Аның ул кич бик кадерле. Олы дигән сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә, мәсәлән, "Ва ма кадаруллаһа хакка кадрихи". Аллаһ Тәгаләнең алар ди чын кадерен белмәделәр ди. Кешеләр турында. Аллаһ Тәгаләнең чын не оценили, не оценили они Аллаха должным образом, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Кадер, менә һәрберебез кадерен белгәнне яратабыз бит, әйме, бер-беребезне. Шулай түгелме? Аллаһ Тәгалә бу кичәне кадерле ди. Һәм галимнәр әйтәләр, бу кич әле кадерле булмаган дип әйтәләр. Коръән иңгәч, ул кадерлегә әйләнгән дип. Аңлашылдымы? Карагыз, җәмәгать, галимнәрнең сүзе. Коръән иңгәч, бу кич кадерле була. Һәм әгәр дә без Коръәнне укысак, без кадерле булабыз. Әгәр дә без Коръән белән яшәсәк, Аллаһ Тәгалә кушканча, безнең тормышыбыз кадерле була. Аңлашыламы? Димәк, кадер, кадер ул элек кадерле булмаган, гади булган, простой бер әйбит, простой бер теге, простая ночь шундый. Ләкин Коръән иңгән дә шушы төнне һәм ул кадерлегә әйләнгән аннары. Бу бер. Икенче, икенчесе кадр дигән сүз кысу дигәнне аңлата, кысу. Кысу ни өчен? Чөнки җәмәгать кара Кадер кичәсендә шундый күп фәрештәләр төшә икән. Шуның өчен кысылалар алар. Кысылу икенче төрле мәгънә. Җир йөзендә урын калмый һәм кысыла. Аңлашыламы? Әйе, фәрештәләр бик күп булганга күрә, сужается, менә шундый сужение дип атала моны, кадер. Икенче төр, бусы икенчесе. Өченчесе кадер ик, тагын э, шул ук кысу Аллаһ Тәгалә әйтә, Менә тәкъдир дигән сүз шушыннардан алынган. Менә хәзер аңлата алсам, э, Аллаһ Тәгалә менә Коръәндә әйтә: "Инналлаһа ябсутур ризка лиман яша". Аллаһ Тәгалә теләгән кешесенә ризыкны киң иттереп бирә ди. Карагыз, ябсуту киң иттереп бирә ди. Ва якдир. Ха, карагыз. Ва якдир. Кайберләргә ди кыса ди. Кайбер кешегә исәнлекне бирә, кайберсенә кысып кына бирә. Кайберсенә байлыкны бирә, кайберсенә кысып бирә. Кайсы берсенә матурлыкны бирә шундый, әй бит, кайберсенә кысып кына бирә төрле. Менә, менә якдир дигән сүз кысу дигән. Аңлашылдымы? Ә инде дүртенче тагын мәгънәсе ул инде тәкъдир кылу, димәк, һәрберсенә билгеләү дигән сүз. Билгеләп куя Аллаһ Тәгалә. Сиңа шуның хәтле, монарга шуның хәтле ди. Монарга тегенәргә дә кебек түгел, монсына кебек тә түгел, монсына бөтенләй бүтән төрле. Карагыз, җәмәгать, кайберсенең шундый күп байлыгы була. Кайбер кешеләр машиналар коллекционировать итәләр. Машина нинди генә. Бүген берсенә утырып чыгып китә, икенчесе, икенче көнне икенче машина. Ул анарга кызыгалар инде. О, аның дворец, аның виллалар, аның нәрсә генә юк аның, әйме? Берсе әйткән, Эх, ди. Менә шушы байлыгымның барысын да бирер идем, ди. Нәрсә өчен беләсезме? Балабыз юк, ди. Менә Аллаһ Тәгалә анарга бер кемдә дә булмаган машиналарны, әллә нинди йортларны биргән, ләкин аның баласы юк. Берсе ашый, эчә дә, ләкин ул йөри э, бәдрәфкә шланга белән. Үзегез беләсез. Ул шул бай. Ул әйтә, мин ди, менә привычно бәдрәфкә йөрер өчен мин бөтен байлыгымны бирер идем дигән. Аңлашыламы юк? Менә бу тәкъдир, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Берсенә әгәр син күрдең икән, бик күп байлык биргән Аллаһ Тәгалә, син уйлама, ул иң бәхетле кеше дип. Менә ул үзенең йомышына үзе йөри торган, үзе ашый торган, үзе чәйнәп йота ала торган үз йомышы белән аннары гадәти рәхәтләнеп тышка чыга торган менә ул бәхетле кеше ул. Менә ул бәхетле кеше. Менә ул җәмәгать, менә Аллаһ Тәгалә биргән менә шушы үлчәп. Ә ни өчен соң Аллаһ Тәгалә әйтә? Валау басаталлаһу ризка ли гыйбадихи лабагау фил ард. Әгәр дә бөтенесенә дә бер тигез биргән булса ди. Хәзер син алар ди азгынлыкка бирелерләр иде ди. Азгынлыкка. Һәм беркем дә белмәс иде кемнең ничек яшәгәнен. Менә без бит э, дүрт аякланып берсе мәчеткә бара. Ну, видеоларын карыйбыз инде. Протез белән шундый култык таягына. Ул мискен, ул э, керә мәчеткә үрмәләп һәм шушылай намаз укый, култык таякларын куеп. Бөгелә, сәҗдәгә китәйме? Берсенең кулы юк. Менә ул мискен дидем, ул мискен түгел, ул менә мәчеткә йөрми торганнар мискен, исән сау сәламәт көенчә. Менә ул шушыларга карыйсың даими, гыйбрәт аласың. Менә без э, шушылай иттереп инде э, тәкъдирне бездән без зарланырга тиешле түгелбез. Ул Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте ул. Ул рәхмәт. Менә кайбер кеше аны дөрес аңламый. Ул гыйлеме булмаганга күрә аңламый инде. Тәкъдирнең нәрсә икәнлеген белмәгәнгә күрә. Димәк, кадернең төрле-төрле мәгънәләрен белдек, шулаймы? Бу беренче аят булды. Икенче аят: "Ва ма адрака ма ләйләтул кадр". Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә белдерде сиңа нәрсә ул кадер кичәсе? Нәрсә белә? Ну, икенче төрле әйткәндә, син нәрсә беләсең ул кадер кичәсе турында ди. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр. Әдрака. Аллаһ Тәгалә сорау бирә. Әгәр дә җәмәгать әдрака ва ма әдрака дип сорау бирә икән Аллаһ Тәгалә, аның артыннан килә җавап. Ва ма әдрака дигәч, җавабы килә аннары. Шуны онытмаска кирәк. Әгәр дә инде икенче төрле килсә, ва ма юдрика дип килсә, ва ма юдрика, что дало тебе знать, что э, э, такое ночь предопределения, что дало тебе знать. Син ни каян белдең аны дигәч, Аллаһ Тәгалә җавап бирә, ләкин ва ма юдрика дип әгәр сорау бирсә, ул сорауга җавап юк. Ул кайчан шундый сорау бирә? Ва ма юдрика ләаллә сәгата кариб. Каян беләсең син ди? Бәлки кыямәт көне якындыр. Ләкин әйтми кайчан икәнлеген, шулай бит? Аннары пәйгамбәребез янына бит инде Абдулла ибн Умму Мактум килә, сукыр э, сахаба, шулай бит? Ул Мәккәдәге Мәккә кәферләренә пәйгамбәребез вагаз сөйли. Бөтен бөтен көчен куя инде исламга өндәргә. Чөнки алар байлар, дәрәҗәле кешеләр. Ияртергә тели бит инде. Шул вакытта бик бирелеп вагазләгән вакытта Габдулла килә сукыр. Һәм нәрсәдә сорау бирә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вакытлы вакытсыз йөрисең инде дигән кебек йөзен чытып борыла кырыйга. Йөзен чыта да борыла икенче якка. Аллаһ Тәгалә әйтә инде бу Габәсә сүрәсенең башын укып карагыз, анда 10 аят э, килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма юдрика ләгалләһу яззакка" ди. Син каян беләсең, бәлки ул вагазләнер ди. Син каян беләсең кемнең вагазләнгәнен ди. Ва ма юдрика ләгалләһу яззакка. Шуңа күрә ва ма юдрика дигәч, без э, белмибез э, җавапны. Ул билгесез кала инде. Булмый дигән сүз түгел, ә билгесез кала. Ва ма адрака ма ләйләтул кадр дип Аллаһ Тәгалә сорый. Нәрсә син беләсең Кадер төне турында? Аннары хәзер инде Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Ләйләтул кадри хайрум мин әлфи шәһр ди. Кадер киче Ләйлә инде ул төн дигән сүз. Төн. Без аны кич дип әйтәбез инде. Чөнки кич белән керә бит инде. Кадер кичәсе ул кайчан керә? Кояш баегач, әйе. Кояш баегач һәм кояш чыкканчыга хәтле дәвам итә ул. Кояш чыкканчыга хәтле дәвам итә. Әле тагын берне әйткәнем, э, э, менә шушы кадер э, сүзенең тагы бер аңлатмасы бар дип менә хәзер хәтергә төште. Ни өчен ул шушындый кадер бит инде ул кысылган дигән мәгънәдә килә дидек, әйме? Кадер кичәсе булгач, ул шушындый кадерле вакыт, ул бик каты кысылган, ул бик тиз узып китә. Дигәнне аңлата тагын. Шуңа күрә ул кыска гына тиз узып китә торган кадер кичәсендә битараф булмагыз, э, битараф, беспечный булмагыз, үзегезнең вакытыгызны әрәм итмәгез, э, гамәл кылыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Ул шундый кыска гына ара дигән сүз, кадер. Тагын бер бишенче вариант булды инде бусы. Аңлашылдымы? Ләйләтул кадри, кадер кичәсе ул шушындый кичти, шушындый төн. Ул хайрун мин әлфи шәһр. Ул шундый хайрлы кичә ди, ул 1000 айдан хайрлырак ди. Гади булган 1000 айдан хайрлырак. 1000 ай ул җәмәгать, ул була 83 ел. Менә хәзер син 83 ел буе гамәл кыласың ди хәзер. Намаз укып. Юк, юк, менә хәзер син күз алдыңа китер. 83 ел буе без гамәл гыйбадәт кыла алабызмы, юкмы? Юк бит. Чөнки баштан әле син совершеннолетиега җитәсең, әй бит. Аннары соң бит инде син гел-гел гыйбадәт кылып тормыйсың. Син ашыйсың, эчәсең, каядыр барасың, сөйләшәсең. Монда җәмәгать 83 ел буе син хәзер гел гамәлдә гыйбадәттә. Менә элек яшәгәннәр озак, мәсәлән, Нух пәйгамбәр. Нух пәйгамбәр шундый озак яшәгән, хәтта ул дингә чакырган 950 ел. 950 ел. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәләбисә фи каумихи илля хамс э, әлфә сәнәтин илля хамсина ама". Э, ул ди, халыкны дингәндә ди, 1000 ел ди, 50 генә ел калды ди. 950 ел дингән дигән. Ә күпме яшәгән, әле без аны белмибез төгәл генә. Озак яшәгән. Хәзер җәмәгать, әгәр дә без, уйлап карагыз әле, көн саен Менә шу Кадер кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк ди, 83 ел. Әгәр дә без хәзер 10 ел буе 10 ел буе Рамазан аенда ураза тотып, Кадер кичәсендә э, Коръән уку, зикер, тәсбих, намаз, дога кылу белән шөгыльләнсәк, бу безнең хәзер Бер э, кичәдә без 83 ел буе гыйбадәтне алабыз. Әгәр хәзер 10 ел буе булса, ул була җәмәгать, син күпме гыйбадәт кылган буласың? 830 ел. Яшәп буламы шуның хәтле? Менә күрдегезме? Аллаһ Тәгалә сиңа биргән бүләк. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, бу кеше, бу кеше озын гомерле дип әйтәләр. Озын гомерле. Уйлап карагыз инде, бәлки син 60-ка да җитә алмассың, шулай бит? 60-ка. Ә син, мәсәлән, тотындың гыйбадәткә бер 30 яшеңдә, әйме? Син анда күпме яшәгән буласың, һәр 2000 ел, 2000 елдан артык. Әгәр дә син Аллаһ Тәгалә кабул итсә, бит шулай бу искиткеч зур гыйбадәт, э, э, зур нигъмәт бу бүләк, Аллаһ Тәгаләнең бүләге. 83 ел. 83 ел бу 83 ел гыйбадәт әле анда кадер кичәсе юк. Менә мондый гади 83 ел да син гел гыйбадәт белән шөгыльләнәсең. Шушы сиңа сәвапны сиңа Аллаһ Тәгалә бирә бер кичәдә, бер көндә дә түгел. Ничәдер сәгать дәвам итә торган вакытта. Менә кайда җәмәгать теләкләрен теләргә кирәк. Җаһилләр шикелле э, курантларны көтеп, 12 тулганны, о, 12 сукты, әйдә, теләкләреңне телә, дип әйтеп. Менә нәрсә эшлиләр кафирләр, динсезләр нәрсә дип эшлиләр? Ә, теләкләреңне телә, менә теләкләр кабул була. Инде йолдыз атыла, йолдыз. Әйме? Әйдә, загадывай желание, давай. Менә Кыш бабайдан сорыйлар, тагын нәрсәдән? Әй, менә теләкләр кабул була торган вакыт. Дога кылыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Дога кылыгыз ди. Һәм менә э, бу өченче аят булды. Тәнәззәлул мәләикәту вар-руху фиһа биизни раббихим мин кулли әмр. Шушы төндә, шушы кичәдә фәрештәләр ди һәм рух төшер ди өстән. Фәрештәләр һәм рух төшәр. Фәрештәләр ди һәм рух рух ди Аллаһ Тәгалә, рух. Нәрсә ул рух? Рух ул Җәбраил алейхиссәлам. Һәм рухның аның тәрҗемәсе ничек? Рух. Җан, әйе. Ни өчен менә бүген дә ул сүз булды бит инде җомга вәгазендә. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә Җәбраил фәрештәне рух дип атаган? Чөнки ул кешенең калебен иман белән, Коръән белән терелтә торган зат булганга күрә. Ул Коръәнне алып килә. Шуның өчен рух дип атала. Аңлашыламы, юкмы? Шуның өчен ул атала рух дип. Җәбраил алейхиссәламны Аллаһ Тәгалә рух дигән. Тәнәззәлүл мәләикәту. Фәрештәләр ди. Менә монда игътибар итегез, җәмәгать. Тәнәззәлү дигән сүз гел төшеп торалар дигән сүз. Монда янзилу да түгел, тәнзилу да түгел, монда тәнәззәлү бер-бер артлы төшеп торалар ди фәрештәләр. Нәрсә өчен җәмәгать төшәләр алар? Алар Аллаһ Тәгаләдән мөселманнар өчен гафу сорап торалар. Менә без дога кылабыз, әйме? Фәрештәләр безгә әмин дип торалар. Әле болай да Аллаһ Тәгалә Гафир дигән сүрәдә нәрсә дип әйтә? Фәрештәләр безнең өчен дога кылалар. Безнең җәмәгать фәрештәләр безнең дусларыбыз. Алар безнең белән гел бергә бит инде, фәрештәләр. Хәтта менә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә бер кеше ди, тәхәрәтле ятса ди, Аллаһ Тәгалә ул кешене ди, ул кеше янына фәрештәләр, фәрештәне җибәрә ди. Фәрештә аның ди киемнәре арасында булыр ди. Киемнәре арасында. Әгәр бер шушы кеше ди, уянып, уянып, әгәр боргаланып уянса, уянган саен әйме, ул фәрештә әйтә, Аллаһумма гфирху дип әйтә ди. Эй Раббым, аны гафу ит. Фәрештәләр, җәмәгать, безнең дусларыбыз. Шуңа күрә менә үлгән вакытта да Кеше үлә бу дөньядан киткән вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина калу раббуна Аллаһу сумма истакаму татаназзалу алейхимул малаикату алла тахафу ва ла тахзану". Үлгән вакытта ди, безнең Раббыбыз Аллаһ дип әйтеп, Аллаһ кушканча яшәгән, тугры булып яшәгән кешеләргә фәрештәләр төшәрләр ди, үлгән вакытта ди. Фәрештәләр катлы-катлы булып, йөзле, йөзләре нурлы шушындый. Һәм алар әйтәләр ди, әллә тахафу, әллә тахзану. Курыкмагыз да, кайгырмагыз да, сезгә җәннәт дип әйтәләр. Не, бу бит бу бик зур э, нигъмәт бу, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Һәм ул фәрештәләр әйтәләр, нахну әүлияукум, без сезнең дусларыгыз дип әйтәләр. Без сезнең дусларыгыз. Дөньяда да, ахирәттә дә дип әйтәләр. Фид дөнья вәл ахира. Ә монда Кадер кичәсендә, җәмәгать, монда шундый олуг булган фәрештәләр төшәләр Аллаһ Тәгалә яныннан җир йөзенә махсус менә кешеләрнең Аллаһ Тәгалә нинди кадер хөрмәт күрсәтә адәм балаларына. Кеше белми генә ул кадернең Аллаһ Тәгаләнең нинди безне яратканын. Ул махсус фәрештәләрен җибәрә безнең өчен. Менә кирәкме ул Аллаһ Тәгаләгә? Ул Аллаһ Тәгаләгә кирәкми, ул мохтаҗ түгел. Ул безнең өчен кирәк ул. Җәмәгать без дога кылабыз икән, алар алар амин я Рабб дип дога кылалар. Һәм дога кылалар, догаларын кабул кыл. Нәселләренә, балаларына э, тәүфик бир, хәерле гомерләр бир, бәла-казалардан сакла дип. Менә син үзең дога кылсаң да алар амин дип торалар. Менә Гафир сүрәсенең э, Гафир сүрәсен ачып карагыз. Аллаһ Тәгалә әйтән дә, Өйгә кайткач инде булсын, үзегез карап. الذين يحملون يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم Гарышны күтәреп торучы фәрештәләр ди. Гарышны күтәреп торалар фәрештәләр. Менә шуларның җәмәгать зур фәрештәләр арасыннан Исрафил фәрештә бар. Аны әйтәләр Исрафил фәрештәне шулай ук гарышны күтәреп торучылардан дип әйтәләр. Зур фәрештә инде. Исрафил алейхиссәлам сур быргысына эрә торган фәрештә бит инде. Менә пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейхи ва саллям, миңа дигән бер фәрештәне, бер фәрештәнең зурлыгын Аллаһ Тәгалә сыйфатлап э, бирергә рөхсәт итте дигән. Ә, ә болай рөхсәт юк, болай теге аңлатып бирергә, теге описать, әй бит. Ул әйтә, гарышны күтәреп тора торган фәрештәне, берсен ди. Аның ди, беләсезме, исең, акылың китә торган ул. Аның дигән менә шу колак йомшагыннан алып ди, менә шу. Ул колак йомшагы бар дигән сүз түгел инде. Ул шундый аңлату өчен колак йомшагыннан алып, әйме, җилкәсенә хәтле Ара, менә расстояние между мочек ушей и до плеч, менә 700 еллык юл дигән. 700 ел барырга кирәк. Шушы араны үтәргә. Кая инде аның калганының баш очыннан алып аяк очына хәтле күпме ничә? 700 ел бит ул. 700 километр, 700 мең километр түгел. 700 ел. Менә шушы җәмәгать фәрештәләр әйбит дога кылалар безгә. Ничек дип? Әлләзина яхмилуна аль-арша ва ман хауляху. Һәм аның тирәсендә бар әле тагын фәрештәләр. Гарыш, трон, э, трон инде Аллаһ Тәгаләнең престол дип атала инде ул. Дога кылалар ди. Э, тәсбих әйтәләр Аллаһ Тәгаләне мактап. Аннары ва ястагфируна лиман фил ард. Җир йөзендә булган бөтен кешеләргә, бөтен мөселманнарга гафу сорыйлар. Ни өчен Аллаһ Тәгалә яраткан аларны бит менә безнең өчен шундый зур фәрештәләрне Аллаһ Тәгалә безнең өчен яраткан. Менә үзебезнең әгәр размерыбызны белергә теләсәк, без бөтенләй ничтожный, без тузан бөртеге дә түгел, шулай бит, галәм белән чагыштырган вакытта. Ә шушы фәрештәләр безгә дога кылалар. Һәм син ничек шушы форсатны кулдан ычкындырасың тагын? Кадер кичәсендә махсус төшәләр тагы. Ва ястагфируна лиман фил ард. Раббана васи'та кулли шәйин рахмата ва гыйльма. Әй Раббыбыз, син синең рахмәтең һәм гыйлемең киң дип әйтәләр ди. Синең рахмәтең һәм синең гыйлемең шундый киң. Фагфир, кара, лилләзина табу ва табагу сәбиләк. Эй Раббыбыз дип әйтәләр шушы фәрештәләр. Тәүбә кылганнарның гөнаһларын гафу ит дип әйтәләр. Ваттабагу сәбилек һәм син күрсәткән юлга кергәннәрне гафу ит. Вакыйһим газабал җахим. Эй Раббыбыз, аларны җәһәннәм газабыннан сакла дип әйтәләр. Гарышны күтәреп торучылар һәм аның тирәсендәгеләр. Аны без саннарын белмибез дә, җәмәгать. Ә монда җәмәгать бөтенләй Җәбраил алейхиссалам төшә, ул фәрештәләрнең башлыгы. Монда фәрештәләрнең башлыгы Җәбраил алейхиссалам, ә пәйгамбәрләрнең башлыгы Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм алар менә шушы фәрештәләр төшәләр, вар рух э, Җәбраил фәрештәнең исемен рух ди икәнен белдек инде җәмәгать, рух. Ну, кайбер галимнәр әйтә, рух ул аеруча шушындый Э, Аллаһ Тәгаләнең янында булган шундый көчле булган аерым урын алып тора торган фәрештәләр дип тә әйтәләр. Ләкин иң дөресе ул Җәбраил алейһиссәлам. Варруху фиһа би изни раббихим. Раббылары Аллаһ Тәгаләнең әмере белән төшәләр ди. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән төшәләр җиргә. Мин кулли әмр. Мин кулли әмр бөтен эшләр, бөтен эшләрне, бөтен әмерләрне, бөтен булачак әйберләр белән төшәләр ди. Менә э, алар алып төшәләр бер еллык кешегә бер еллык тәкъдир. Менә син һа шул вакытта йоклап ятасың. Фәрештәләр төшәләр һа, тәкъдир белән сиңа. Һәм син шул вакытта бит сорарга тиеш. Раббым, миңа яхшы тәкъдиреңне бир инде. Аллаһ Тәгалә бит сорарга кушкан. Ул бит әйтмәгән, менә мин сезгә тәкъдирне төшерәм хәзер. Ул инде сора, сорап тормагыз анда Монда уже решено димәгән бит, әйме? Тәкъдирне төшерә ул. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, сорагыз ди. Син сорыйсың, эй Раббым, миңа хәерле тәкъдир бир. Хәерле тәкъдир бир. Яхшы тормыш бир. Бәлки сиңа Аллаһ Тәгалә язгандыр анда чир, әйме? Эй Раббым, сора, саулык, сәламәтлек бир. Сиңа бәлки язгандыр анда Э, ниндидер бер бедствие, бәла казаймы, авария булсын, яки э, чир булсын, яки э, берәр нинди егылып, берәр нинди берәр җиреңне сындырумы, Алла сакласын, әй бит, төрле булырга мөмкин. Син сора, бәла казалардан сакла. Вакина васриф анна би рахматика шарра ма кадайт. Кунут догасында укый алабызмы? Раб вакина, Раббыбыз безне сакла, васриф анна, безне безнең яныбыздан җибәр. Шарра ма кадайт. Карагыз, син тәкъдир кылган начар әйберләрдән сакла, Раббым. Күрәсез, пәйгамбәребез дога кылган бит шушылай. Син миңа безгә яман тәкъдир язган булсаң, Раббым безне сакла. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм, тәкъдирне ди, үзгәртми ди, бер нәрсә дә ди, дога ди. Ну, ул тәкъдир үзгәрми ул, ләкин ул беләсезме ничек? Догаң синең кулың күтәргән, сорыйсың Аллаһ Тәгаләдән. Синең догаң өскә аша. Тәкъдир төшә өстән. Менә алар ди икәү очрашалар ди. Моннан сиңа начар тәкъдир, монда синең догаң. Аллаһ Тәгалә кабул итә дә догаңны. Менә шушы икәү кыямәт көненә хәтле көрәшәләр ди. Син димәк дога кылып Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың, мине шушы яман тәкъдирдән сакла дип сорыйсың. Ул тәкъдир төшә ул, ләкин каршы нәрсә бар монда? Препятствие бар дога. Аңлашылдымы? Менә син дога кыласың, фәрештәләр әмин дип тора. Шуңа күрә, әй, нәрсә язган, Аллаһ Тәгалә миңа все предписал уже, я ничего не могу сделать, дип оправдаться итәләр, теге акланалар. Әй, рәхәт бит шулай, әйме? Аллаһ Тәгалә имеш анарга аракы эчәргә язган, зина кылырга язган, намаз укымаска язган, әшәке юлда йөрергә язган. Гаепле Аллаһ Тәгалә, белдегезме? Ләкин Ул моны язган дип әйтә, әйме? Ләкин бер галим бит э, бер таш ала да шушы атеистның башына ата да, Әбу Ханифа инде, рахимәһулла. Менә шушы э, ташны ата да маңгаена, әй бит. Э, тегенең бит инде баш авырта, әй бит. Теге кеше әйтә, ник миңа аттың? Э, судка Бирегә хәзер бу кешене. Әбу Ханиф әйтә, ник ди, бу бит ди, син бит әйтәсең, язылган дип әйт. Син ачуланырга тиеш түгелме аңа хәзер? Берсен маңгаена бирәсең дә, ачуланма, бу язылган сиңа диясеңме, юкмы? Юк бит. Юк, анарга каршы, анарга каршы киләләр алар. Ләкин менә гөнаһ эшләргә булса, ул язылган. Бер эшләп булмый инде. Гафу итми бит маңгаена суккан өчен. Тәкъдир дими. Шуңа күрә менә бу тәкъдир мәсьәләсендә кешеләр ялгышмасыннар. Аллаһ Тәгалә тәкъдирне язган, без белмибез аны. Нәрсә? Ләкин син дога кыл, сора Аллаһ Тәгаләдән яхшы тәкъдир. Әнә әбиләр дога кылган вакытта мин гел хәтерлим. Яман тәкъдирләр кылма, Раббым дип дога кылучы әбиләр бар иде, әй бит. Хәзер дә бардыр инде ул. Яман тәкъдирләр кылма, Раббым дип. Ник? Яман тәкъдир димәк бар ул, ләкин син сорыйсың да Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә сине саклый. Һәм дәлил булып тора э, кунут догасында укый торган дога вакина васриф анна би рахматика шарра ма кадайт. Үзең тәкъдир кылган яман нәрсәләрдән мине сакла. Дип. Димәк, моны пәйгамбәребез кылган һәм өммәтенә дә өйрәткән бит инде. Би изни раббихим мин кулли әмр. Мин кулли әмр дигән сүз бөтен тәкъдир кылынган бөтен эшләрне алып төшәләр җиргә бер еллык. Моннан инде моннан без нәтиҗә ясыйбыз. Тәкъдир барлыгы дүрткә бүленә. Шулай бит, дүрткә. Беренчесе, ул 50 мең ел элек язылган тәкъдир. Җирләр, күкләр әле юк. Күз алдына китердегезме? Җирләр, күкләр юк. Әле җирләр һәм күкләр яратылыр, яратылгынчы 50 мең ел узарга тиеш тагын. Аңлата алдымы юкмы? Менә шушы, шушы вакытта Аллаһ Тәгалә тәкъдирне язган. Каләм, Аллаһ Тәгалә каләмне төзегән, каләм. Мин болай гына күрсәтәм инде, ул мондый түгел бит инде. Каләмне төзегән, Аллаһ Тәгалә әйтә каләмгә. Каләм сөйләшә. Уктуб, яз ди. Каләм әйтә, нәрсә языйм ди. Менә без сөйләшкәнгә теге без гаҗәпләнергә тиешле түгел. Әнә э, безнең белән сөйләшә, менә бу Google'лар, Яндекс, Алисалар сөйләшә бит. Без бер дә гаҗәпләнмибез анарга. Ул бит тере әйбер э, э, түгел бит инде. Без менә хәзергесе вакытта шундый гаҗәп заманда яшибез. Аллаһ Тәгалә каләмгә әйтә, «Э, яз ди. Ә ул әйтә, нәрсә языйм ди. Бөтен булган була торган әйберләрне яз ди. Һәм бөтен дөньяда булган бөтен әйберләрне яза каләм. Могҗиза. Бу җәмәгать беренче тәкъдир. Аннары икенче тәкъдир бар. Кеше дөньяга килгән вакытта бала дөньяга килгәнчегә хәтле 4 айда 10 көн вакытта 4 ай 10 көн ничә көн була ул? 120 көн. 120 көн. Шушы вакытта бер фәрештә килә дә җан алып килә, җан, рух. Баланы терелтә. Бала тегендә терелеп китә. Э, шушы вакытта бу ир баламы, кыз баламы дип сорый фәрештә. Аллаһ Тәгалә әйтә, ир бала ди яки кыз бала ди. Пол определяется бит. Һәм шунда Аллаһ Тәгаләдән сорый. Бу бәхетлеме, бәхетсезме? Дүрт әйбер языла шушында. Менә бу бит инде язылган кебек бит инде, әйме 50 мең ел элек язылган, ләкин адәм баласына дөньяга килгәнчегә хәтле языла. Аның гомере языла, аның гамәле языла, бәхетле, бәхетсез булачагы, бәхетлеме яки бәхетсезме, кайчан үләчәге. Фәрештә китә. Бу икенче тәкъдир. Бу гомерлек тәкъдир була, гомерлек. Язылган хәзер. Ә менә өченчесе, менә шушы Кадр сүрәсендә. Кадр сүрәсендә. Монда бер еллык языла. Еллык. Бусы булды өченчесе, әле тагын бер тәкъдир бар, ансы нинди? Бер көнлек тәкъдир, беләсезме? Бер көнлек тәкъдир бар. Бер көнлек. Кеше ди иртә белән уяна дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм. Аның баш очында ике фәрештә ди. Күрәсезме? Гел фәрештәләр юлдаш. Ике фәрештә, берсе дога кыла, икенчесе дә дога кыла. Беренчесе дога кыла: "Эй Раббым, садака бирүченең малын арттыр" ди. Садака бирүченең малын арттыр. Әгәр үзгәрми торган булса, ул дога кылыр име, юкмы? Хәзер карагыз, икенчесе дога кыла. Саранның малын бетер ди. Бәрәкәтен ал. Бәрәкәте юк, теге аптырый кеше кая китте икән, менә җитми дә, менә шундый каядыр китә аның, менә югала. Ә теге үзе бик күп тә зарплата ала кебек. Ну юк, каядыр китә аның. Берсенең не малы аның хәтле түгел, ләкин фәрештә дога кыла. Моның малын арттыр ди, бәрәкәтен арттыр ди. Икесе ике төрле дога кыла. Димәк, гамәлең, димәк, синең үзгәрә. Син бирергә мөмкинсең садака, бирмәскә мөмкинсең. Аллаһ Тәгалә сиңа биргән выбор, ихтияр. Без моны беләбез. Һәм шуны белгәнгә күрә инде җәмәгать дога да кылабыз һәм э, садака да бирәбез. Ә инде белергә кирәк инде җәмәгать садака дигәч, садака ул акча белән генә түгел. Мәсәлән, пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Э, э, Тәбәссумука фи ваҗһи ахика садака дигән. Синең ди кардәшеңә елмаюың садака ди. Елмаюың садака. Менә елмаю кешенең күңеленә шатлык кертәме, әллә йөзеңне чытып утырсаңмы шулай? Берәрсе килеп керсә, өеңне елмаймаса, чыгып китәсең килә инде тизрәк. Әгәр елмайса, аның теге тар гына өе була инде, тар гына шундый. Утырасы килә инде, иркен шундый, күңел иркен чөнки. Әгәр ул елмаймаса, йөзен чытып утырса, ике этажлы булса да анда торасы килми. Менә бу җәмәгать садака. Аннары һәрбер тәхлил, һәрбер э, тәхмид, әлхәмдүлилләһ, субханаллаһ, Аллаһу акбар, ла хаула ва ла куәтә илля билләһ, бөтенесе садака. Юл, юлдан бардың, бер юл, юлдан әйберләрне алып ыргыттың, ул садака ди. Ягъни бер кешегә авыр әйбере, багажым инде, э, сумкасы авыр. Әйдә, дип күтәреп барасың, садака. Күтәреп багажнигынамы, арбасынамы, каядыр салырга булыштың, садака. Бик күп садака. Чишмәгә бардың, коега бардың, коедан су алдың, син алган инде су. Тагы бер кеше килгән, сине көтеп тора. Син чиләгеңә су алган, үзеңнең чиләгеңне анарга бушатасың. Бу садака ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Күп садакалар күп. Менә бу, димәк, яра булды, булса дүртенче тәкъдир әй бит. Шуңа күрә тәкъдир э, мәсьәләсенә теге ышыкланып э, язылган инде дип, теге котылырга уйлаучы кешеләргә инде бу әзрәк уйланырга урын булсын инде. Һәм бишенче аят Ахыргы аят Сәламун һия хәтта матла'ил фәҗр. Сәлам дигән сүз бар монда. Димәк, ул фәрештәләр төшкәч, галимнәр әйтәләр, алар сәлам бирәләр дип. Сәлам бирәләр мөселманнарга, бер-берләренә сәлам бирәләр, сәлам тараталар. Ул вакытта, димәк, сәлам булгач, тынычлык була. Ул Кадер кичәсендә аның галәмәтләре, галәмәтләре бар инде. Ул көнне җил булмый инде. Җил булмый. Шундый сал кыш көне булса артык салкын түгел, җәй көне булса бик артык эссе түгел. Шундый рәхәт погода була инде. Һава торышы. Һәм ни өчен галимнәр әйтәләр ул вакытта сәламун? Чөнки ул вакытта шул күп фәрештәләр төшкәч, э, шайтаннар бөтенләй кымшанмыйлар. Чөнки Рамазан ае җиткәч, Рамазан ае җиткәч, шайтаннар бит инде чылбырлана, бәйләп куя Аллаһ Тәгалә аларны. Ә менә Кадер кичәсендә, Кадер кичәсендә алар селкенергә дә куркып утыралар. Шуның өчен тыныч була ул төн. Әле ул алар Рамазан аенда бәйләнгәннәр, ләкин чылбырлары белән инде баулары белән йөриләр тегендә монда. Ну, әллә еракка китә алмыйлар инде. Бәйләп куйган теге ни кебек була инде. Сыер кебек яки бозау кебек менә шушылай йөриләр инде тегендә монда, ләкин берни зыян китерә алмыйлар. Ләкин Кадер кичәсендә Җабраил алейхиссәлам төшә, анда исәпсез, хисапсыз фәрештәләр төшә. Шуның өчен алар селкенергә куркып утыралар бөтенләй. Шуның өчен тыныч була ул төн. Шуңа күрә сәлам дип атала ул. Сәлам дигән сүз, шуңа күрә без әйтәбез сәламун, э, сәлам, ягъни тынычлык. Әссәлам булса, Аллаһ Тәгаләнең исеме була. Фәрештәләр ничек иттереп каршы алалар э, җәннәткә кергән вакытта? Сәламун алейкум дип әйтәләр. Сезгә тынычлык булсын. Аннары нәрсә нәрсә өчен сезгә җәннәт ди? Тибтум, тибтум, сез бик яхшы булдыгыз дип әйтә. Яхшы. Менә бөтен нәрсәгә яхшы булдыгыз. Аллаһ Тәгаләгә карата яхшы булдыгыз, пәйгамбәргә карата яхшы булдыгыз, күршеләрегезгә карата яхшы булдыгыз, дусларыгызга карата яхшы булдыгыз. Бөтен бөтен эшегез яхшы булды. Тибтум фадхулуха халидин дип әйтәләр. Алар э, шундый шатландырып инде каршы алалар мөселманнарны, керегез э, җәннәткә мәңге кал калыгыз шушында дип әйтәләр ди. Монда Кадер кичәсендә сәламун тынычлык була. Ул төндә э, кайчанга хәтле ди? Сәламун һия. Сәламун һия. Һия дигән сүз ул ишарә, намек нәрсәгә? Кадер кичәсенә. Һия дигән сүз э, урысчага тәрҗемә иткәндә, татарчада бит инде мужско-женский род юк. Һия дигән ана дигән сүз, ана, ночь. Ишарә кыла Аллаһ Тәгалә. Ул төн тыныч булыр ди. Сәламун һия. Ул төн тыныч булыр. Хәтта матлагил фәҗр. Таң атканчыга хәтле ди. Менә җәмәгать, менә бу э, хия дигән сүз э, галимнәр менә саныйлар да менә мондагы сүрәдәге сүзләрне санап киләләр дә, менә шушы хия дигән сүз 27 сүз булып килә. 27 сүз. Димәк, галимнәр әйтәләр, Кадер кичәсе 27-нче төндә дип. 27, әйе, чөнки пәйгамбәребез әйткән бит инде, ахыргы 10 көн төннән эзләгез дигән бит инде. Ләкин менә шушы 27 кичәдә иңгән булырга мөмкин Коръән. Һәм инде э, без яши торган хәзерге заманда да 27 төндә булырга мөмкин. Менә монда җәмәгать карагыз, бер могҗиза ул. Рамазан ае бит инде я 30 көннән килә, я 29 көннән килә, шулаймы? Менә монда 30 сүз Кадер сүрәсендә. 30 сүз. Һәм шуның 27-нче сүзе ул һия. Менә шушы төн. Менә шушы төн дип күрсәтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу инде хәзергесе вакыттагы галимнәрнең э, ачышы инде бу, открытие. Бу инде хәзергесе хәзерге исследование инде бу галимнәрнең. Менә бу җәмәгать э, Кадер сүрәсенең инде тәфсире булды. Аллаһ Тәгалә файдалы гыйлемнәр бирсен барыбызга да шатлык, сөенечләр белән, ил-көн тынычлыгында, саулык, сәламәтлек белән, җан тынычлыгы белән исән, имин, Хәвефсез, хәтәрсез, бәласез, казаларсыз, кайгысыз, хәсрәтләрсез Рамазан айларын каршы алып, кабул була торган уразалар тотуны Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде барыбызга да. Субханак Аллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант настагъфирука ва натубу илейк.